Минеге куйдым ошара. Уйхап ошол этмей. Минеге ошага куйдым. Әйтәм син, әми сөте ошисың әле. Тумадык бу якты дөньягызга. Табу нигә кирәк иде? Кертмәгәч оягызга. Сыйдырмагач күңелегез, торагыгыз, өегез. Ник кирәк булды, я әйт, безгә жан бирүегез. Хәтта аның шигърияте миңа ничектер менә шушылай якты юл ачып барды. Белән бергә туганнар да, бергә үсеп бергә торганнар. Урамнар да, урманнар да, барсы да иске танышлар. Бу басулар минем басулар бит. Бу арышлар минем арышлар. Бер кыш Каюм Насыйриның рус телен бик яхшы белүе һәм татар балаларын русчага өйрәтү өстендә күп эшләвен беләбез. Күп кырлы талант иясе, якташыбыз Каюм Насыйриның тууына 195 ел тулуны билгеләп үтә. Шагыйрьләргә илһам бирәрлек гүзәл табигаты, җырларда мактап җырларлык уңган халкы, бишек җырыдай моңлы челтерәгән чишмәләре, шаулап утырган алтын, башаклы басулар белән дан тоткан авылым исәнме?